أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Баршаларыбызны да юктан бар кылып, безнең үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык, күпме генә сөйләсәк тә сөйләп, аңлап бетерә алмаслык хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче бердән бер Раббыбыз, бердән бер хак илаһыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, безгә менә шушы хак динебезне өйрәткән, сөйкү пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Хөрмәтле әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар, егетләр, кызлар, хөрмәтле милләттәшләр, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Һәрберегезгә Аллаһ Тәгаләнең шиксез сәламнары, аның рәхмәт һәм бәрәкәтләре булсын. Аллаһның рәхмәте яусын инде. Аллаһка шөкер иткәннән соң, пәйгамбәребезгә салават укыганнан соң, мин инде безне монда чакырган Рөстәм абыйга рәхмәт әйтәсем килә. Сезгә барыгызга да бер күрешү үзе бер гомер дигән татарда. Шулай бит, әлхәмдүлилләһ, кайдыр барасың да, моңа кадәр күрмәгән, моңа кадәр белмәгән кешеләрне белеп кайтасың. Шуңа сөенәсең. Аллаһка шөкер, менә яхшы кешеләр бар бит, ничек дип, аның начар кешене күрсәң дә сөенәсең. Чөнки начар кешегә карыйсың да яхшы кешеләрнең кадерен белә башлыйсың. Шулай бит инде. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ, менә сезнең килеп нурлы йөзләрегезне күрү бик шатлык инде. Менә әле берничә сәгать штабта булдык. Тиз генә шулай аралашырбыз инде дигән идек. Әллә ничә сәгать вакыт үтеп тә китте. Үтеп тә китте. Инде бик күп мәсьәләләр турында фикер алыштык. Аллаһка шөкер. Хәзрәт кенә сөйләп утырмады. Тыңлады дагын, чөнки хәзрәтләр сөйләргә яраталар, алар тыңларга бик яратып бетермиләр. Безгә дә тыңлыйсы булды, Аллаһка шөкер. Менә шуңа күрә бик файдалы булды. Аллаһның рәхмәте белән инде изге Рамазан айы, шуңа күрә мин тагын бер тапкыр тәбрик итәм. Кемнедер инде икенче тапкыр кабатлау булыр. Аллаһ Тәгалә менә шушы изге Рамазанның рухын, изге Рамазанның мөхитен безгә дә күңелләребезгә сеңдерергә насыйп итсен, иншалла. Менә бүген дә җыелуыбыз беренче чиратта шушы Рамазан айы уңаеннан ифтар мәҗлесенә, авыз ачу мәҗлесенә җыелдык. Шулай бит, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә уразаларын тотырга кимчелексез насыйп итсен, кичке намазларын, дугаларны кылырга һәм шушы айның бөтенебезгә дә бәрәкәтен бирсен. Әлхәмдүлилләһ. Әлбәттә, бүген әле сөйләштек, бераз гына уразаның нәрсәсе авырсың дигән сорауны куйдык. Аңлашырга тырыштык инде. Шулай бит, уразаның иң авыры шул. Монда син үз-үзең белән бик каты көрәшкә керәсең. Үз-үзеңә бик каты көрәш игълан итәсең. Чөнки һәрберебезнең ичебездә утырган нәфеснең, нәфес дигәч инде ул нәфсе дип әйтәләр аны татарда, мин дип әйтәләр, моё большое я дип әйтәләр, эго дип әйтәләр инде. Әлбәттә, нәфеснең ураза тотасы килми, шуңа күрә үз нәфесеңне басып, ягъни получается минеңне җиңеп, Аллаһ Тәгаләнең әмрен үтәү, менә бу мөселманлык дип атала инде. Чөнки иртән торып намаз укуда нәфес өчен җиңелеш түгел, ураза тотуда җиңелеш түгел. Сәламәт иргә әйтик, үзенең хәләл хатыны белән шикләнүдәге кемгәдер җиңел булмаска мөмкин, ләкин ул шулай булырга тиеш, чиста тормыш барырга тиеш. Кемгәдер хәләл ризык белән яшәүдә җиңел булмаска мөмкин, нәфес күбрәк харамына керергә мөмкин, ләкин менә шушы нәфесеңне җиңеп, Аллаһ Тәгаләнең кануннарын бозмыйча яшәү, менә бу инде мөселманлык дип атала. Шуңа күрә һәркем сайлый. Нәфеснең кулы булыргамы? Әллә инде Раббыңның, Аллаһның кулы булыргамы? Һәркем сайлый. Һәм менә шуны әйтәсе килә, безнең халыкта күп вакытта ураза дигәч, нәрсә күз алдына килә? Ашау, нәрсә ул ураза? Менә күп кешедән сорасаң, что такое пост дисәң, ураза ул китапларда язылганча таң беленгәннән алып, кояш байыганчыга кадәр ризык, эчемлек, җинси мөнәсәбәт һәм уразаны боза торган башка эшләрдән тыелып тору
гыйбадат нияты белән, с намерением поклонения дип килә инде. Менә бу есть определение поста. Минең аңлатмасы уразаның. Шуңа күрә күп кеше ураза дигәч күз алдына килә, ашамыйбыз, эчмибез. Шулай бит инде. Аннары соң ашыйбыз һәм эчәбез инде кич белән. Һәм күп кешегә уразаның мәшәкате нәрсәдә? Менә шушы ризык һәм ичемлектән тыелуы. Безнең өчен иң авыр нәрсә? Уразада. 17-18 сәгать, 19 сәгать ничек түзәрмен ашамыйча эчмичә. Шуңа күрә күп кешегә ураза дигәч нәрсә ул? Ашаудан, ичүдән тыелу. Мәсәлән, сорыйсың кешедән, син ураза тотасыңмы? Тотам. Ничек син ураза тотасың? Ашамыйм, эчмим. Вот для многих людей пост это не что иное, просто как воздерживание человека от еды и питья. С утра до вечера. Шулай бит инде. Һәм иң авыры шул. Ничек итеп сабыр итәргә? Әйдәгез без бүгенге заманда кешеләрнең ураза турында күз аллауларыннан, вот сегодня как люди представляют, что такое мусульманский пост, да? Әйдәгез вернемся к первым поколениям мусульман. Они как представляли для себя пост и что для них было трудно, тяжело во время поста. Әйдәгез әүвәлге гасырларга кайтыйк, чөнки нәрсә генә әйтсәк тә, бүген без бөтенебез продвинутый, без беләбез нәрсә ул компьютер, без беләбез нәрсә ул анда Wi-Fi, тегесен, ракеталар җибәрдек, шулай бит инде. Тиздән бәлки Марска да барып җитәрбез. Әйдәгез, ләкин нәрсә генә әйтсәк тә, дин ягыннан, рухи яктан Мөхәммәд пәйгамбәр вакытында яшәгән буыннар, алар бездән алдарак булды. Һәм менә алар өчен безнең зур галимнәребез, имам Абу Ханифа хәзрәтләр, имам Ахмад, имам Шафигыйлар, имам Маликлар вакытында нәрсә булды ураза? Һәм аның иң авырлыгы нәрсәдә булды? Менә әгәр дә без шул нине кайтсак, 7-нче, 8-нче, 9-нчы, 10-нчы гасырларга һәм шул заманнардагы галимнәрнең китапларын ачсак, без күрәбез, Рамазан аенда ураза тотканда кешенең, адәм баласының ризык һәм судан тыелуы уразаның иң җиңел түре дип әйтәләр. То, что человек во время поста оставляет еду и питье, пускай на 18 часов. Ученые писали, что это самый легкий уровень поста. Иң җиңеле кешенең ризык һәм ичемлектән тыелу. Яңадан безгә кайтыйк. Безгә иң авыр нәрсә? Менә безгә ураза тотучылар, үзегезгә сорау бирегез. Нәрсә авыр? Бит авыр ашамыйча эчмичә тору. Шулай бит. Кемдер җиңел дип әйтә, сорыйсың, нигә көн саен тотмыйсың? Тотмый, чөнки авыр, ашыйсы килә. Алар өчен иң җиңеле булган ризык һәм ичемлектән тыелу. Менә монда сорау туа. Если для них самый легкий уровень поста было воздерживание человека от еды и питья, тогда о каких уровнях поста они говорили? И какие уровни поста они соблюдали? Менә монда минемчә ике сәбәп бар, ни өчен безгә бүген ризык һәм ичемлектән тыелу авыр, аларга җиңел булган. Беренче сәбәп, без гомумән бүген бозылган халык. Без бүген муллыкта яшибез. Шуңа күрә безнең өчен нәрсә ул ачлык, нәрсә ул мохтаҗлык, это очень трудный вопрос. Шулай бит? Чөнки без бигрәк тә, менә мин әйтмим, әле даже Рустам Файзовичның кара чәчләре күп булса да әле ул да күрде, без күрмәгәнде. Менә монда улырак кешеләр бар. Аларның балачак безнеке кебек булмады. Бүген безнең балаларныкы тагын да җиңел. Менә безнең бабайлар беләләр нәрсә ул ачлык. Шулай бит? Они выживали, үлән ашап. Шулай бит инде. Ширгән кәлҗемә дип әйтәләр бит инде. Шүгән бәрәңге узган елдан калган, шуны ашап. Они знают, что такое голод. И аларның нәфесләре өчен күпмедер вакыт ашыру ул алай авыр булмаган. Ә безгә бүген так тяжело. Ризыксыз тору. Ничә сәгать. Ужас. Мин, наверное, үләрмен. Тик әйтәләр бит, берәү уразага кергәндә ди. Сезнең якта бармы икән ул? Шой көне буе ураза тоткан да, ишеккан да карый икән теге нигә горизонтка. Кояш тегендә саргая. Берәү әйтә икән, нәрсә ди икән, авырмы ди икән. Бу беренче көн ураза тота бит. Кояш белән сөйләшә. Син байыуын байырсың да инде, мин исән булмасмын инде.
Менен дагы иши өлөрмөн дейт. Шуга көрө бизге ауыр, чүнки биз привыкли. Вот біз едим, когда хотим, что хотим, сколько хотим. Біз тыйыла алмайбыз. Бізге врач айтты, абый дейт, ярамый сиңа дейт. Сенің бауырыңда шымдай, пешеніңде шымдай диагноз дейт. Сиңа ярамый дейт. Юк. Фистал ішем, тігісін ішем, ну, оқшай. Ол біле, что түнігі ұйықла алмайшақ. Ну, тұқтия алмай. Шуа битінде. Қой вақыт, мұнда туылған енді уже. Все, мұнда туылған, көзі туймын. Тағым бір мантый кірәбет, наверное. То есть, бізге так тяжело бүгін бізге. Ураза тұтырға. Чөнки біз үйренмеген, даже кіші халел біле не хочет ограничиваться. А мне харам керек, жетмей аңа. Халел гына жетмей меңа, мен тігісін де ошайсым келеді. Зачем вы меня ограничиваете? Бірау айтты, Хазрат, а ты знаешь, почему свинина тогда запретной была во время Мухаммада? Почему? Ну-ка. Там холодильников не было. А свинина быстро портится. Ну, наверное, создатель Мухаммада не знал в 7 веке, что ты вот такой умный человек в 21 веке придет, и у него холодильник будет. Причем здесь холодильник? Аллах Тағала харам қылды. Шуға көре нәрсе, бізге бик ауыр бүгін біздің нәпсіні тыйып үйренмеген. Біздің нәпсілер нәрсе? Весь разнузданный бүгін. Бүгін біздің нәпсілер бик нақ байдан шыққанға. Шуға көре әзгіна тыйсаң да кішкене бик ауыр тыйырға. Бұл біріншісі. Если взять первые века, когда жили еще сподвижники, сахабалар, табигиннар, для них чувство голода это было обычное дело. Во-первых, экономика андай болмады. Мәсәлән, ипи үсмәде, анда импортозамещение не, мәсәлән, болмады, импорттан кірмәді бір нәрседе. Кірмәді. Шуға күрә кешеләр аш йөрделәр, и для них это было легче пережить. Во-первых, а во-вторых, вот тагын да зур сәбәп, еще больше причин. Именно неде. Алар ураза тотуның башка уровеньнарын білді. Һәм алар өчен менә бу этап беренче баскыч, то, что син оставляешь еду и питье, для них это была первая ступенька. Это была самая такая базовая комплектация поста. Все, алар просто перешагнули. И алар уже занимались зурак уровень, блядь. Котлаулырак ураза, блядь. Һәм алар понимали, что пост это ни в коем случае не только воздерживание, оставление еды и питья. Этим пост не ограничивается. Шуңа күрә, әгәр дә бер кеше ули икән, менә Аллаһ Тәгалә решил безне әзрәк аш йөртергә. Ел буе ашадылар, давай әзрәк йөрсеннәр әле аш. Пускай почувствует, да, голод. Вот давайте аш йөрегез, ураза сезгә, да? Если кто-то думает, что пост это только оставление еды и питья, он ошибается. Потому что смысл вот этого великого поклонения не в том, чтобы просто ходить голодным. Смысл намного глубже. Надо копать глубже. Менә моны безгә өйрәтә бер первое поколение мусульман. Мухаммад пәйгамбәр безгә өйрәтә. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, әгәр дә син ураза тотсаң, син должен постараться, чтобы каждый орган твоего тела, он находился внутри этого поклонения, он постился. Алимнар әйтәләр, синең тәнеңдәге һәрбер әгъзаң ураза тотырга тиеш диләр. Әгәр дә син ураза тотасың икән, мәсәлән, бүген ипидән тыелдың, ипидә ашамыйсың даже, уразада бит ипидә ашап булмый. Су эчмисең даже. Синең ураза тотырга тиеш күзләрең. Ул харам нәрсә карарга тиеш түгел. Шулай бит инде. Мәсәлән, какой толк, какой смысл, если человек, мужчина, вы здесь? Алхамдулилля, вот же, все голодные, все такие усталые, скоро ураза. Какой смысл, если мужчина днем во время поста оставляет свою чистую супругу? Нельзя. Шулай бит? Все, ярамый дальше. Если он оставляет свою чистую супругу, да, но не хочет оставлять разглядывание чужих красот. Шулай бит? Күні бойы. Күні жібермей. Ураза тұта, хатынынан тұта, башқа хатындардан бит тұтмай. Поэтому ученые ставят вопрос, а какой смысл его поста?
Если глаза-то не постятся, ауыз ашала. Ана ауыз ашты. Ана ауыз ашты. Теге казахлар шығарғанмысың неде, ютубта как гаишники постятся. Бір кавказецін тоқтаталар даған, ну, нарушил. Может, это договоримся, гаишник говорит, у меня пост. Правильно он айтты? Он постится. Шумнасан, когда понял, сколько ему дают, ты не найти, напарникна. Ты сегодня на посту, да, и этот Lexus проезжал, нарушил уже посты. Тогда давай, оформляй, да. Я пошел поститься. Шамакура, не файда, эгер син. Ученый ставит вопрос, какой смысл поста, если ты оставляешь хлеб, воду, а сам разговляешься мясом усопших братьев и сестер? О чем я? А? Гайбет. Аллаха Тағала Құр'ани Каримда нәрсе дейді? Бір-бірігіздің артында гайбетігізні сөйлемегіз, не злословьте за спиной друг у друга. Аюхиббу ахадукум ан я'кула лахма ахихи майтан факарихтумух. Сізді өліп ятқан туғаныңыздың итін ашарға тілер едіңізме дей? Факарихтумух дей. Сізді жиренесіз мұндан дей. Жиренесіз дей. Шулай бит енді. Нешегенде өлген кішінің итін ашау, вообще кіші ит ашау. Ол бит жиренге шай бар. Міне Аллах Тағала дает понять, что кішіні сөйлеп йөрү артынан. Это и есть аның итін ашау. Өлген кішінің итін ашау. Шуңа күрә ученые ставят вопрос, а какой смысл поста мусульманина, мусульманки, если он оставил чистый хлеб и воду? Все, аның говение, все, ураза, а разговляется аузаща. Кіші итін аша. То есть гайбет сөйлеу. Получается, аның құрсағы ураза, да? Все нормально? А тіл нәрсе? Тілінің ураза тұтасы келмей. Йоқ. Ол гайбет сөйлеп берейін. Әлі қой бір кішіге айтасың да. Қарале, брат, бұл бит гайбет. Қой бірсі айта, мен дұрысын сөйлеймін дейді. Исламда что такое злословие о братьях, о сестрах, да? Когда ты говоришь о них то, что им не нравится, чтобы о них говорили. Даже если это истина. Вот есть процент хак сөзіне сөйле за его спиной. Син гайбетче. Это злословие. Если еще от себя добавишь, бұл нәрсе деп атала? Яла яғу татар тілінде. Бұқтан деп атала. Уже клевета, мында уже ложь, мында уже башқа гынахлар. Это уже другая статья гайбеті. Шуға күрә нәрсе? Ураза тұтырға тиіш. Тіліңде. Тіліңде. Міне, әгер де мен қазір мында отырушыларға өзіме де, менде шолар сіздің орада. Әтет үгетейім бар. Сұрау берсем, вот сіз бүгін уразадамы деп. Кімдер ураза тұта біздің? Бүгін сәхар ашадылар, ифтарны күтелер. Алар айтар, мен уразада. Не үшін сіз уразада деп сұрасам? Çünkü siz айтасыз, мен все, мен бит не кушал, не пил, целый день терплю. Шулай бит енді? Ярар. А дәгіз мен сізге екінші сұрауны берем. А бүгін сіздің тіллеріңіз уразадамы? А? Міне, бүтініміз айта аламы? Кім мен уразада деген кішілер? Менің тілім бүгін жестко уразада. Все, обуздал мен тілімні, егемлеп қойдым, биклеп, бір кімнің ғайбетін сөйлемедім, бір алдамадым, бір битмедім. Міне мұнда уже нәрсе сложнее. Вот это и есть следующие ступеньки поста. Яғни, ашау үшігіне түгілі. Айдагыз ансын да шли, лекен біз дальше бараға тиіш. Біз должны воздерживаться от всякой мерзости, от всех грехов. Çünkü ураза бит инде. Ул безне тәрбияләргә тиеш. Пост это школа, которая воспитывает нас. Әгәр дә уразада ипи дә ашамыйсың икән, тогда кеше ите дә ашама. Гайбәт сөйләмә. Кайбер галимнәр әйтәләр, какой смысл от того, что человек во время поста оставляет хлеб и воду, но потом вечером разговляется явным запретным? То есть харамы, бұл тауық халяльмы? Харам. Бұл колбаса халяльмы? Бұл ветчина доңғыз түгілмі? Йоқмы? Не важно. Чегенде, сен бит ураза тұттың, сен даже ипи ашамадың. Молодец. Не все так могут. А кеш білән харам ашайсың. То есть смысл
разрушается смысл. Вот без было немножко про смысл никаха говорили, да? Не дай штаб-то. Ну, не со всеми, конечно, получилось, но вот иногда смысл никаха разрушается, хотя он есть, вот все тут, все действующие лица, да? Шудан кебек пост можно соблюдать, но разрушая его основу, нельзя поститься. Шуңа күрә бу гыйбадәт безне тәрбияләргә тиеш. Карагыз, Пәйгамбәрбез әйтә, күпме ураза тотучы ди, аның уразасы аш йөрү ди. Факат аш йөрү. То есть весь его пост это не что иное, как просто голод. Вот человек на посту, он голодный. Ну только всего лишь голод. А поклонения нет. Хам күпме төнне намаз укучы, төнне белән торган, тахаратын алган. Вот эти, как говорится, ночные бдения, даже христианнарда, они, да, бездә ул это самый великий вид поклонения. Но Пәйгамбәрбез әйтә, күпме көндез ураза тотучының уразасы аш йөрү ди. А төнне белән намаз укучының йокысыз калган төн ди. Просто, бессонная ночь ди. А на самом деле искренности нет. Искреннего рвения вот к милости, к довольству Аллаха нет. Нашой күрә без аңларга тырышырга тиеш, чын мәгънәсен ураза. Ул безне гынахтан тыярга тиеш. Һәм ул безне шулай итеп тыярга тиеш. Авыз ачканда да без кайта алмыйбыз ул гынахка. Мәсәлән, кояш байыды, хатының хәләлгә әйләндеме сиңа? Яңадан. Әйләндеме юкмы, егетләр? Әйләнә бит инде. Менә бабай белә, абзый. Яшьләр татарча аңлыйлардыр бит. Мин үзем менә сөйләшеп утырмыйм. Или уставшие некоторые, или просто я сам с собой разговариваю. Мне иногда студентларга иду, они мне говорят, на татарском говори, все, да ты сам аңлый. Я вот сижу и говорю сам с собой. Я понимаю, что меня никто не понимает. Потом перехожу на русский. Шуңа күрә Мәскәүдә генә түгел, Татарстанда да шул. Так что менә хикмәт нәрсәдә, кояш байыды, ипи халал булды. Су халал булды. Ризык халал, хатының халал, ирең халал. Ә күзеңә шит хатыннар белән авыз ачып буламы? Халалга әйләндеме? Юк, бер кашанда. Яхшы өйләнмәгән егетләр шулай дип утыргач, машалла. То есть Аллаһ Тәгаләнең явный харам, он не становится после захода солнца разрешенным, халяльным. Мәсәлән, уразада талашырга ярыймы? Кешеләр белән әрләшергә, теләсә нәрсә әйтергә. Мөхәммәд пәйгамбәр нәрсә ди? Саллаллаху алейхи ва саллям. Әгәр дә бер кеше ялган белән эш итүне ташламаса, если человек не оставит ложь, һәм үзенең дорфалыгын калдырмаса, дорфалык нәрсә була? Да, безнравственность, грубость, калдырмаса, Аллаһ Тәгалә не нуждается в том, чтобы он оставил еду и питье. То есть, бәясе юган, нету цены. Все. Аллаһ Тәгаләгә кирәкми аның. Он не нуждается в том, что человек ходит голодным, если он не оставил ложь и не оставил свою безнравственность и грубость. Вот, менә уразада ярамый, понятно. Но хәзер кояш байы, нишләргә? Кайтты эштән, и так уставший муж, и так тегендә нервысын бетергәннәр. Монда еще хатын. Матурым. Матурым. Бер сәгатьтән поговорим. Я тебя устрою. Все ты у меня услышишь. Ярыймы шулай? Хатынга да ярамый, конечно, ирен доставать итәргә. Иногда мен әйтәм, вот семейный разборкаларда, иногда вот прямо начинаешь там вникательно. Мен иногда хатынга әйтәм, вы знаете, сіңлем, вы просто его достали. Оставьте его в покое со всеми. Вот бывает так. Что күрә хатынга да ярамый, иргә дә ярамый. Но без әйтә алмыйм, что авыз ачкач можно и подраться, можно и хатын-кызны күзләргә, ялганнарга да була. Мәсәлән, бер безнең дустыбыз, мәсәлән, например, они братья наши, да, таджиклар, узбеклар, они же рынком больше уж этот командой. И җимеш сата, җимеш. Күрәгә, күрү. Вот, 2 көн калды инде, нормально, веса покалдамый.
Ну, ғайыптан соң перенастроим десана. Ярый ма? Yok. Вот, шуңа есть такие вещи, от которых разговляться мы не будем. Никогда. И нельзя разговляться. Менә бу гынахлар. 3 минуты осталось, да? Трамвай киляннарын. Трамвай килә, мына метро ит. Шуңа күрә Алланың рахмәте, менә мин ничен бу әйберне әйтәм, чөнки без каждый раз говорим про уразу. Каждый раз у меня спрашивают: хазрет, бу әйбер уразаны бозамы, юкмы? Я говорю, мы 10 лет уже говорим про это. Нәрсә уразаны боза, нәрсә бозмый. Там борын сөңгерсәң бозыламы, тегесе булса бозылам. Конечно, все это мы должны вспоминать, но мы должны идти дальше. Мы должны глубже бу гыйбадәткә керергә һәм бу гыйбадәт ачтыруга әйләнергә тиеш. Вот самый страшный әйбер беләсең нәрсәдә? Вот соңгы җөмләмдә әйтәм. Вот без предстанем перед Аллахом кыямәт көнендә. Да? Да, безнең бик күп гөнаһларны чыгарачаклар анда. Окажется, что их так много. Так их много. Мы же забываем все. А фәрештәләр бит все записывает. Там же протокол. Все, бара, попротный. Бер кая төшмәй. И вот безнең гөнаһлар җыелгач, на чаше весов злодеяний, без будем надеяться. А безнең нинди яхшылыклар бар? У меня же есть посты. Мин бит ураза тотып йөрдем. Институтта тотайдым әле. Бөтен кеше ашады бургер, мин ашамадым. Бөтенесе дитте. Китайский лапша ашап йөрде. Мин ашамадым. Хәзер вынесут. Хәзер вот сейчас загрузят ниләрне. Юк та юк. Шуннан соң, каясың минем уразалар? Нинди уразалар спросят? Так мен бит 18 яшьтә тота башлаган, 10 ел тоттым, 20 ел. Из них сколько лет летний ураза? Тогда ангелы посмотрят и скажут: "Монда ничә ел аш йөргән дип язылган. Бургерда ашамаган даже. Лапшада ашамаган китайский. Ну ураза тотмаган, гайбәт сөйләгән, әрләшкән, талашкан, сугышкан. Шуңа күрә, извините, аш торуны монда куеп булмый дип әйтсәләр, вот это есть нәрсә. Самый страшный, наверное, будет банкрот, разочарование в самом себе, и самое страшное не было. Шуңа күрә саклык әйдәгез. Уразабызны, саклык, дуслыкны, иншалла, Алла бирсә, Аллаһ Тәгалә сезгә бердәмлек бирсен. Альхамдулилля, вот когда общие идеи жия, это хорошо. Ул дөнья бетми ул. Дөньяны күпме генә кусаң да, аны куып җитеп булмый. Дөнья ул теге шибәр кыз кебек, син аңа күзең төшә дә, и син аны артыннан чабасың. И син чапкан саен ул синнән китә барыбыр. И урманга кереп адашасың да, нәрсә адалыйсың. Шуңа күрә дөньяны да алып барыгыз. Но менә шундый менә ниләр, какой-то идейный встречалар, вот ничек менә татарлар, башкортларны җыярга, ничек шушы тюркские народы собрать. Чөнки без бит инде кардәшләр, шулай бит, без дуслар, шуңа күрә вот это должно нас объединять. И то, что синең анда, у меня там ростовые дела, у меня тут бизнес, фәлән, тегән. Иногда думаешь, бизнесы бармаса лучше булыр иде, безнең белән булыр иде дип куясың. Кайбер кешенең бизнес китә дә, намазда юк теге. Кичә генә утыра иде, дуга кыла, ну бизнес бармы бит. Дуга кыла, хәзрәт дуга кылырга именно, все, Коръан өйрәнә, бүген юк, иртәгә юк, берсе көнгә юк. Так, нишлисең? Хәзрәт времени нет, вот, о, мәйтәм, дуган кабул булган ахыры. Давай мин башкасын кылам хәзер, мәйтәм, чтобы яңадан килсен. Шуңа күрә эш бетми ул. А вот җыелу шулай, аралашу кирәк. Аллаһ Тәгалә шуңа ярдәм бирсен, хәерле эшләрдән бирсен. 2 минут булмады бугай. Яхшы. Амин. Муллаларның проблема инде, алар сөйли башласалар туктай алмыйлар. Вассалату вассаламу аля расулиллах. Я Раббым, тоткан уразаларыбызны, кылган дугаларыбызны рәхмәтең белән кабуллардан кылсаң иде. Раббым, ахыр көннәренә кадәр уразага кимчелек китермичә шушы гыйбадәтне торгызырга насыйп итсәң иде. Аны ачтыруга әйләндерүдән сакласаң иде. Я Раббым, ураза тотырга карыннарыбызга гына түгел, телләребезгә дә, күзләребезгә дә, колакларыбызга да, аяк-кулларыбызга да насыйп итсәң иде. Гөнаһлардан безне арындырсаң иде, чистартсаң иде. Я Раббым, шушында җыелган һәрберебезнең дә тәннәребезгә сихәтлек, саулык бирсәң иде, җаннарыбызга тынычлык бирсәң иде. Яшәгән тормышларыбызның, тапкан мал-мөлкәтләребезнең, үстергән балаларыбызның, Я Раббым, куанычын, бәрәкәтен бирсәң иде. Бәрәкәтсез тормышлардан, бәрәкәтсез маллардан сакласаң иде. Я Раббым, шушы җирлеккә, шушы бинага, шушында мәхәлләгә бәрәкәт биреп, Я Раббым, дуслык, татулык биреп, низаклардан, фетнәләрдән үзең сакласаң иде. Я Раббым, исән имин һәр вакыт күрешеп, шулай вагазлашып, изге дугалар кылышып, бер-беребезгә яшәргә насыйп итсәң. Аллаһ Казанда булсагыз, кирегез кунакка.